Урал Батыр Кубайырын яттан һөйләүсе мәктәп укучыларының республика конкурсы Баймак ягында үтте. Был бәйгене хөрмәтләп, Баймак халкы сәсән тирмәләре корды. Ямли Ирәндек таулары, гүзәл Талкав күле, күренекле сәсәндәрнең якташтары, авылдаштары һәм тугандары яшь кубайырчыларның 15нче йыйынын сәламләне. Кунаксыл Баймак халкы Талкав күле янында корган сәсән тирмәләре. Иске Сибай авылынан Сибай сәсән, икенче Иткылдан Хәмид сәсән Әл-Мөхәммәтов, Шәһәргазы Габдиев, Үрги Идристән Габид сәсән Аргынбаев, Әбделкәрим авылынан Хәбибулла Габитов тирмәләре. Данлыклы Сибай йырын кем белмәй. Яраусы ла, кантонда булган Шәяхмәт Сибаев 19-нчы буатта яшәгән. Бер 1821 елда Сибай авылында дөньяга килгән һәм бик яхшы итеп авыл мәдрәсәһендә укыган. Яхшы укыганы өчен уны 17 яшендә казак хезмәтенә ялеп итәләр һәм Кызыл станицаһына башлангыч гарнизон мәктәбенә эш кагыдары менән шөгыльләнүчеләр Висер төркеменә укырга ебәрелә. 2 ел шунда укыгандан соң 1840 елда ул Сибай авылына кире кайта һәм 12-нче йорт старшина писаре булып хезмәт юлын башлай. Баймак районының Иске Сибай авылында яшәгән тукымдары Сибай сәсән тирмәһендә уның шәҗәрәһен һөйләне, йырларын йырланы. Biz Әбделкәрим авылы, бик борынгы авыл, Туңгәвер ыруынан, Хакмар буенда, Емле Хакмар буенда урынлашкан. Тарих тәгәрмәсе астында онталып, исеме тыелган Хәбибулла Габитов Баймак районының Әбделкәрим авылында туган. Хәбибулла Габитовтың Баймак районында яшәгән нәселдәшләре уның якты истәлегенә Хәбибулла Габитов тирмәһен корды. عليكم وعليكم السلام السلام عليكم وعليكم السلام حرمت لكم أكثر هرجعكم جودكم سلام بقول لنا الله بيرم بقول لنا الله بيرم يسلم البيجه ورا البطل لا يشد ورا البطل لا يشد Хәбибулла Габитов башкорт театрының тәүге драматургларының береһе. Мәскәү сәхнәләрендә зур уңыш менән куелган Андикай менән Юлдыкай спектакленең авторы. Башкортстан дәүләтен төзү өчен көрәшче юлбашчыларның аркадашы, билдәле дәүләт эшмәкәре була. Хәбибулла Габитов 20-нче буат башында безнең башкорт халкының күрнекле дәүләт эшмәкәре, шагыйрь, драматург, язучы, шулай ук фольклорчы Зәки Вәлиди, Магазов, шулай ук Идилбаевтармен бергә башкорт хөкүмәтен, башкортымды күтәрәм дип йөргән күрнекле шәхесләрнең береһе. Репрессия вакытында 39 елда кулга алына һәм Себердә Магадан калаһында үлтерелә инде. Һәм уның 2 улы була. 2 улы Азамат һәм Салават улы, ләкин улары исән түгел, яшь чакларында ук мәрхүм булып калалар. Һәм уның кызы Ләлә ул Караганда калаһында күсә, шунда белем ала һәм ул тормышка чыгып, Сәйиткали исемле егет була безгә. Улар менән үзләренең язмышларын бәйләп, адактан уларның да баллары була.
ул мына атаһы тураһында китап сыгарырга ынтылуу тураһында бик күп мәкаләләр, материалдар алып киттинде. Авыл халкынан шундай күренекле өлкән буын вәкилләреннән һорашып. Урал Батыр Кобайырын һөйләп яздырган Хәмит Сәсән менән Габит Сәсән бөтә республика бәйгеһенә йыелган балаларга айырыуса якын. Кайдан килдегез безгә төшмәйсә диңгезгә, кадерле кунак безгә ни хөрмәт итик киргә. Сәлам кабул итегез, Габит Сәсән тирмәһендә кунак булып китегез. Төштәбейе безнең матур көйләргә, Урал Батыр байрамдары мәңге халык хәтерендә. Урал Батыр байрамдары мәңге халык хәтерендә. Шундай безнекеләр, кайда да көнләр, ягъда калган динага гәле утырмайлар. Һәр тирмәлә ошо якта туган, әмма бөтә башкорт иленә хезмәт иткән мәшһүр сәсәндәрнең тормышы, иҗады турында һөйләнде. Сәсәндәрнең тукымдары, иәндәре һәм якташлары менән очрашу бик кызыклы булды. Габит Сәсән Аргынбаев 1956 елда Баймак районы Түбәнге Идрис авылында туган. Габит Сәсәндең олатаһы Аргынбай ул хәзерге Яңа Субхангол авылыннан Түбәнге Идрис авылына күсеп килгән булган. Аргынбайдың Абделманап дигән улынан Әхмәт Гали, минең олатаһым Миханур, уның бәләкәй улы Салаваттан мин айратмын. Аргынбайдың 5нче бала булып туган Бикмөхәммәттең улы Габит була. Габиттең улы Ишемможа, Ишемможаның Әбәйттең улы Таһир Шәрифулла, Таһирдан Илдар, Шәрифулладан Альберт хәзерге мәндәре барлар. Шуны кылгандыр. Габит Сәсәндең хәзерге заманда тормышын нәселен дәвам итүчеләр бар әле. Габит Сәсәндең нәселдәшләре уның шәҗәрәһен һөйләй, үткер һәм сая халкына хас әсәрләрен башкара. Сәсәндең тыңгыһыз һәм катмарлы тормышы бүгенге Аргынбаевтарда ла асык сагыла. Габит Сәсән алдыңгы курашчылардан булган бит. Ул бөтен Оренбургда, Казакстанда төрт урында йөргән. Шул вакытта ул курашчылардан бөтен көйдө утып алган, хөддәрде. Шул вакытта Урал Батыр эпосын алганын. Оренбургдагы нәйләрдә аптырап, уны төрсөсә кыландырып, һөйләндереп, нитеп караганнар. Бары ул үзенсә эштәгән, белгән бөтен бәре. Робит Шөт еллар, авыр еллар булды, шөт еллы үлеп калган ул. Түбәнге Ирестә үзең токымы биш бөтәбезләре. Аргынбаев, Манапов, Уллагаләмов, Агарбанов, шулар биш, Султанов, биш безнең ашу үдәйдә токымдар улар. Габит Сәсән Аргынбаевтан Мөхәммәтшә Бурангылов бик күп кобайырдар ятып алган һәм был бөек Сәсәннең исеме һәр башкорт өчен кадерле. Башкорт халык иҗадының йөзек кашы һәм горурлыгы булган Урал Батыр Кобайырын һөйләп яздырган Хәмит Сәсән Әл-Мөхәммәтовтың иәндәре һәм авылдашлары Хәмит Сәсән тирмәһен корды. Картатайым Хәмит Сәсән халык ышанысын аклаган. Шуңа күрә 2 тапкыр мировой судья булып айланган. Яхшылыкта, насарлыкта халык күңелендә хаклана. Хәмит Сәсән олы шәхес булып, халык хәтерендә хаклана. Хәмит Сәсән элек һунар яраткан бит, һунарларда йөргән. Шуңа безгә лә калгандыр инде шуны. Талкас буеннан ирәндек, Зилайыр, Бөрьян, Әбиәлил, Гарантсан, Охотничий угодье безнеке. Biz şunda özümüz tablичкалар катып сыкканбыз, шунда туташылган шул yerде özümüz ахирет итәбез. Бездән кем һунар итәргә теләй безнең yerдә без путевкалар бирәбез. Сәсәндең иәнсәре Сәлимә Килдияр кызы хәстәрләвендә үз Сәсән бергә таш куйган yerдәр кәртәләүле, кобайыр, аяттар укыла торган урын буларак билдәле. Эргәләге авылдардан киләләр дә шул тау башына, шул хәзерге вакытта такта таш торган җиргә менеп аят багышлай торганнар. Ошо самавыр белән сәйистек картатайың белән дип анау тыш тултырган җир самавырды күрһәттеләр инде, шул самавыр хакланып йөри инде. Шуннан балай мен уйлыйм шул Сәсәнлек күсәгилешлек бардыр. Минем бер туган агаем Алтын Кужа тоже шигырьләр язды.
Матур итеп сәсән бейеүсе булды. Өлкән ағайым, Әбүзәр ағайым мәрхүм һугыштан кайтып үскене ел яшәп алды. Ул да шулай шигырьләр язды, такмактар әйтте. Шу барыбер кан белән күсәлер дип уйлайм. Сәсәндәр һәм Кобайырлар төбәге булган Баймак яктарында махсус дәүләт программаһы эшләһә. Был рухи хазиналар матди яктан да яклау тапһа. Башкортстан гына түгел, бөтә төрки дөнья, Рәсәй мәдәнияте өчен отошлы күренеш булыр ине. Эй, замана, үзгәрәһең һаманда. Союз, партия, оешма, исемдәр күп буйыкма. Вәгъдәләр төрле, ашатала исерә. Халык инде нейдер күрмәй, барыһында кисерә. Эштәр эзләп кенә инде, унда ташлана халык, бында ташлана халык, була күрмәһен айык. Көньяк халкы безгә килеп, йылы урындар тапты. Башкортлар урынын биреп, үзләре Себер касты. Хәмит Сәсән, Юлай, Салават рухтарына таптар төшермәһәксе, үз йөребезгә үзебез хуҗа булып, үз нигезләребездә гомер итәксе. Барам-барамдан, кеше мазары килмәгән, килә баяк басмаган, ул тирәлә карайыр барлаган, һеч кем белмәгән, дүртәгән диңгез ураткан, унда булган ти барон, ямбирдә тигән карт менән ямбикә тигән карсык. Кайда бар һауларга, ул урында юласык, был карт менән был карсык, кайда бында килүен, атта сәйер һава, кайда торап калуен, үзләре лә оныткан ти, тора бара был ике улы булган ти, шулган булган Аллаһы, Урал булган кесеһе.